тапшыруыбызның чираттагы кытлау сәламе татар кынады авылына аша. Бүген үзенең 30 яшьлек матур юбилейлы туган көнен Олы Труев авылында дөньяга килгән хөрмәтле милләттәшебез Аширова Зөлфия Айса кызы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны Шабакаевлар, Клейменовлар һәм Давыдовлар гаиләләре кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең газиз кешебез 30 ел элек Олы Труев авылында гаиләдә беренче бала булып дөньяга аваз сала. Бала чактан ук үзенең тырышлыгы белән аерылып торган бала бар якыннарын да үзенә җәлеп итә. Язмыш дигәннәре аны бик иртә әтисен югалту белән сынаган. Әмма үз әтисе кебек үк яратып, аны Зифа апабыз белән Фәрит абый тәрбияләделәр. Мәктәптә тырышып укыды. Шит ил телләре өйрәнергә сәләтле булганга, ул һөнәрен дә шуның белән бәйләп, инглиз теле укытучысына укырга керде. Аннары күрше авылдан яраткан тормыш иптәше Рифкатны очратып, матур гаилә кордылар. Татулыкта һәм мәхәббәттә уллары Эмиль, кызлары Асмина туды. Бүгенге көндә ул декрет ялында өйдә тора. Кадерле Зөлфиябез, туган көнең белән котлыйбыз сине. Синнән дә якын, синнән дә тугры туганыбыз юктыр. Шуңа күрә сиңа чын күңелебездән, киләчәктә дә үзеңдә булган гүзәл сыйфатларыңны сакларга телибез. Бәрәкәтле озын гомер, какшамас сәламәтлек, иман байлыгы телибез. Үстергән газиз балаларыгызның җылы карашларын тоеп, алар бәхетенә куанып, сөенеп яшәгез. Бер Аллаһыбыз сиңа тән сихәтлеге насыйп итсен. Урының өйнең түрләрендә булсын. Синең сабырлыгың, тапкырлыгың, мәрхәмәтлелегең безнең барыбыз өчен дә үрнәк. Зур йөрәгең һәм ачык күңелең өчен рәхмәт сиңа. Барлык иң изге теләкләрең чынга ашсын. Бик бәхетле бул. Гомереңдә якты көннәр, юлларыңда яхшы кешеләр генә булсын. Гел шундый тырыш, ярдәмчел, игелекле, сәләтле булып кал. Рәхмәт сиңа, шундый булганың өчен. Кайчан гына килеп керсәң дә син һәр вакытта шат күңелле, ачык йөзле һәм тормыштан канәгать. Тормыш матурлыгын күрә, сөенә беләсең. Син күп кешеләр өчен үрнәк, шундый булып калды. Яратам, сыгланам, хөрмәт итәм. Бар туганнар, дуслар җыелышкан, кычакларда чәчәк бәйләме. Нинди истәлекле көн соң бүген, Зөлфиянең гомер бәйрәме. Чәчәк атсын синең гөлләрең, матур үтсен синең көннәрең. Якты булсын кичләр, төннәрең, изгелектә булсын телләрең. Нурлы булсын синең уйларың, туры булсын йөргән юлларың. Гөнаһсыз булсын кулларың, югалтма син иман нурларын. Озын булсын синең гомерең, моңаймасын синең күңелең. Исән булсын барча һәр кемең, шатлык белән үтсен һәр кемең. Хөрмәтле Зөлфия Айсаевна, матур 30 яшьлек юбилей тантанагыз котлы булсын. Алда да бәхетле булып гомер кичерегез. Әлеге җыр бары сезнең өчен яңгырый. Кытлауларга баш аяктан чумган көн, туган көн, саннар алмашылган көн. Теләкләргә кытлауларга баш аяктан чумган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка аерылып торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Туган көн, күңелдиктән тулган көн. Керфекләрдә сорамыйча чыланырга торган көн. Туган көн, күңелдиктән тулган көн. Керфекләрдә сорамыйча
уйнап келеп, күңел ашатып